Saumsыз, hürmetli dostlar. Bugün biz Tatar ştabında hem benim isimim Alsu Ufa'dan. Hem biz bugün söyleşebiz Yangi yıl turunda, Kış Babay turunda. Gittik. Sevgili dostlar, benim ismim Eduard. Eduard. Bu yıl niçik buldu? Eybet buldu mu? Mungsu buldu mu? Şep buldu mu? Kızık buldu mu? Замечательный год. Такое тоже были свои испытания, были свои трудности, были хорошие моменты. Черные, белые сменялись. И все, жизнь шла дальше, своим чередом била. Эдуард, вы были в этом году скорее хорошим мальчиком или плохим? Очень хорошим. Кто подтвердит? Все, кто здесь присутствует. Ладно, хорошо. Эдуард, а что ждете от будущего наступающего года? Какую-то новизну хочется, да. Каких-то новых открытий, новых людей, новых горизонтов. Ну, все, что можно. Айгүл, сіз қойын боласыз? Нижнекамскидан. Нижнекамскидан, Татарстан. Да. Алға. Айгүл, сіз күтәсіз ме 26-шы жылны? Of course. Яңы елны ничек үткәрәсез? Бірге ғаиләм белән ауылда. Нижнекамск авылында. Юк, Держановский район, ул үзгә як. Татарстанның үзгә ягы. Шәп, мунча керәсезме? Of course. Сезнең белән барга буламы? Ярыйдыр. Мин барам. Всё, татарлар. Так, ладно, Айгүл. Нәрсә көтәсез киләсәк елдан? Күп сюрпризлар, бәхет, шатлык һәм вторая половинка, ничек татарча? Мәхәббәт. Любовь. Чын мәхәббәт. Да. Бөтенебез дә көтәбез инде, Айгөл. Берәр булыр әле ул, Айгөл. Рахмәт. Вы в первый раз у нас? Да, Как вам атмосфера? честно, вообще волшебно. Очень по-домашнему уютно. Вкусно поели? Я только недавно пришел с коллегой после работы, вот, попробовал чак-чак, превосходный. Вот сейчас буду пробовать остальные вкусности. Чай, надо чай попить. Чай уже есть. С медом, с молоком. С молоком, кстати, очень люблю чай. Наш человек. Леонид, как вообще у вас прошел 2025 год, расскажите. В целом очень продуктивно. Продуктивно. Делали что-то полезное в этом году? Вы были скорее вот хорошим мальчиком или плохим для Кыш-Бабая, для Деда Мороза? Скорее хорошим, но не тщеславным. Не тщеславным? Никогда вообще, ни разу не было. Ладно, так. И что предвкушаете вообще, ожидаете от Нового года? Поставлены большие цели на Новый год, хочу их добиться. Не секрет, если вот раскройте одну из целей хотя бы. Карьерный рост. Саумысыз, Рифкат абый, паспорт бойынша Рафкат абый, минем исемем Алсу, Рафкат кызым. Қоян туры келе боласың. Кайфыңыз ничек бүгін? Кайф Аллаға шүкір. Бүгін жігітлер де жиылған. Бүгін актив кішілер де бик көп болды. Шуңа күрә жеңіл дә бірден. Икенчеден жырлауы да шул хәтле жеңіл. Жігітлер біле ничектер дәртләнеп кетесің бит инде. Кызлар біле. Шул, сіз бик дәртле, бик хәлле, матур йырлый торган кеше ярый килдегез әле бүгін. Аллаға шүкір шақырып торалар. Хуҗаларга бик күп рәхмәт. Әрсән Фаизовичка, аннары Гөлнар абызга бик күп рәхмәт. Мондай кичәләр оештыру аулак үй дигән әйбер. Әле теге мактанып әйтмим. Кемдер алдында Мәскәүдә менә бер җир. Мондай кичәләр оештыра торган бер җир, аулак үй. Бүтән җирдә юк бит ул. Шулай. Мондай кичәләр оештыручылар бар, но юк дип әйтмим. Кызганычка каршы бер генә менә штаб татар, бер урын. Олег, как вам 2025? Ну, қиын ел болды, дұрысын айткенде. Енді барыбыз ішінде қиын бір ел болды. Бәлки 26-шы ел біраз
жеңілірек болыр деп ышанабыз, үмітләнәбіз, шулай. Много хорошего в этом году сделали. Ну, Сейчас тоже попадешь. тырыштык күп гамәлләр эшләргә. Ну, белмим инде дөресен әйткәндә. Киләсе ел тагын да бер уңышлырак булыр дип. Алла берса, шулай булыр әле. А как вам сегодняшний вечер? Бик әйбәт кичә, яхшы шундый рәхәт җырлар, утырулар, сөхбәтләр, әңгәмәләр. Без барыбыз да шат монда булырга. Олег, нәрсә көтәсез сез менә киләсе елдан? Киләсе елдан нәрсә көтәбез? Ну, иң мөһиме инде бөтенебез сау, имин калыйк һәм бәлки сугыш бетәчәк тоже. Шуңа өметләнәбез. Белмим тагын нәрсә әйтергә. Шушы белән тамамдыр. Айгөл, сез быел әйбәт кыз булдыгызмы ул? Әйе, Бәлки алама. саныйм. Юк, әйбәт кыз. Мин әйбәт кыз. Как вам вообще? Вы только что пришли, по-моему, әйме? Әле генә килдегез бугай. Әйе, бу минем беренче тапкыр. Алай икән. Монда булмадым әле. Чәйләр эчәргә кирәк, тәмле башарга кирәк. Кешеләр белән сөйләшергә кирәк. Хәзер без сезнең белән сейчас в оборот возьмем, все нормально будет. Айгөл, бирә матур сез сүз әйтегез әле менә бөтен караган кешеләргә яңа ел турында. Всем в будущем году, в году огненного коня, я желаю не терять бушующую энергию внутри, чтобы она была двигателем прогресса, чтобы эта энергия питала каждую клеточку вашего тела и помогала вам достигать самых заветных желаний. Сегодня приходил психолог у нас, разговаривали на тему одиночества, отношений. Как вы относитесь вообще к психологам? Верите ли вы им? Ну, они просто направляют в какую-то сторону, поменяют твои мысли по поводу каких-то ситуаций. Кому-то это полезно, кому-то, может, и нет. Зависит от человека. Ну, для чего-то они нужны, значит, они есть и существуют в текущий момент. Как ни крути, все зависит от нас. А имя? А я? Нәк шулай. Рахмат сезгә, зур итеп, Эдуард. Как вы относитесь к Кыш бабаю? Кыш бабай турында. Ну, Кыш бабай белмим инде. Татарларда Кыш бабай юктыр дип әйтергә була. Ну, яхшыдыр, ни, гореф-гадәт. Совет заманнан килсә дә. Ышанабыз, әйе. Балаларга хәдия итәбез, бүләкләр бирәбез. Уйлап чыгардыгызмы, нинди бүләкләр була? Әйе. Ну, Гаиләгә, әйе, дусларыгызга. кайберсәләрен уже бүләкләр алдык, әзерләдек, әйе. Шулай. Кайберләрен әле тагын аласы бар. Менә бит, Кыш бабай утыра. Олег, тагын бер нәрсә сорарга кирәк сездән. Сез монда тагын киләсезме безгә? Ну, киләбез дип өметләнәбез. 26 елда киләсез. Әлбәттә, әлбәттә. Әйе. Алай булгач без сезне көтәбез. Әйе. Без дә шат булырбыз сезне очрашырга тагын бер тапкыр. Ильяс, вы, наверное, много в этом году сделали, да, хорошего и плохого? Или нет, только хорошего? Не знаю, думаю, 50-50 50-50 цент. Что ожидаете от Нового года? Да ничего не ожидаю, как будет, так будет. Но, конечно, хотелось бы чего-то большего, чем в этом году. У меня, такой вот, пытаюсь как бы по лестнице вверх подниматься. Не знаю, цели пока не поставил. Уже заветную цель свою выполнил в этом году, поэтому пока еще не поставил определенную следующую цель. А какая в этом году у вас была заветная цель, если не секрет? Покупка машины. Фарин. Так надо. Не будем спрашивать, какой. Налетят еще девчонки. И так налетят. Диктуйте номер. 993 629 28 83. Все, девочки, работаем. Ильяс, Кыш бабайны яратасызмы? Яратам. Не верю, но яратам. Ничегинде көтәсезме? Новый год? Кыш бабайны Күтәбез. ышанасызмы?
Шанасызмы? Шанабыз. Шанабыз. Нинди бүләкләр көтәсез? Көтмем. Может, сіз үзегез бүләк итерсез? Бабайгамы? Юк, гаиләгезгә. Ой, bizda юк шундай тенденция, традиция юк, но бәлки күрербез. Что надо инди? Ильяс, охарактеризуйте одним словом, какой должен быть новый 2026 год. Ошеломляющий. Ошеломляющий. У нас будет ошеломляющий 2026 год. Ага. Ага. Рифкат абый, менә яңа ел итеп килә бит. Иә. 25-нче ел нинди булды сезнең өчен? Шөкер итәргә кирәк. Начарлык ул хәтта бик кагылмады, тимәде дисәм дә ярый. Минем өчен бик тә яхшы дип әйтергә ярамый. Аллага шөкер. Шөкер итәрлек. Шөкер итәрлек. Рифкат абый, нәрсә көтәсез сез менә киләчәк елдан? Киләчәк елда иң беренчедән нәрсә дип әйтер идем инде. Иң беренчедән тынычлык булсын иде. Тынычлык булсын иде. Аннары нәрсә дип инде. Илебездә тынычлык булып, әз генә кәефләр күтәрерлек булса, шуннан да артык кирәкми. Ризыгыбыз бар, дәртебез бар, хәлебездән килә, тагын нәрсә дип әйтем инде. Менә шул нәрсәләр теләр идем барыбызга да. Исәнлек, саулык, тынычлык. Инде бүләкләр алдыгызмы гаиләгезгә, дусларыгызга, яңа елга? Кем әйтмешли, әле бүләк алынмады. Акча җыям. Әле теге бүләк алыныр, Алла кушса. Вот. Алла бирсә алына, булыр дип уйлыйм. Нәрсә телисез менә бөтен татар штабына, бөтен татарларга, бөтен безнең менә штабның кешеләргә дә, бөтен Рәсәй кешеләренә? Менә бүгенге чакыручыларга, хуҗаларга рәхмәт итәсе килә. Шулай дуслыкта, татулыкта, бергәлектә яшәргә киләчәктә насыйп булсын. Дуслар белән бергә. Дуслар булса кайгырма дигән сүз бар. Шулай булгач миңа калса, киләчәгебездә шулай булсын иде. Барыбызга да шуны теләйм, исәнлек, саулык. Калганы исәнлек, саулык булса, татулык булса, тынычлык булса, илебездә барда булыр дип ышанам. Менә шул. Шулай, Рифкат абый, матур сөйлисез сез. Рәхмәт сезгә. Тырышам хәлдән килгәнчә. Барысына әйтәсе килә, бәлки күрешүләр булыр микән яңа елга хәтлек күпчелеге белән, бәлки күрешмәбез дә дип уйлыйм мин, шуңа күрә яңа еллар белән исәнлек, саулык, киләсе елыбызда бисмиллалы булсын, тынычлы булсын иде. Шул теләктә калам чын күңелебездән. Котлыйбыз! Эдуард, что можете пожелать всем, кто посмотрит это замечательное видео в наступающем году? Я думаю, гармонии в жизни. Чтобы все было просто, никто ни чем не переживал. Чтобы все шло спокойно, своим ручейком. Своим ручейком? Да. Без всяких камней на пути. Без подводных камней? И вообще, и бригантин, и айсбергов. Лежачий камень, вода не течет. Все равно нужно что-то делать, чтобы что-то получить. Хлеб всему голова. Да. Вот так вот. Я хочу пожелать, чтобы все добились своих заветных мечт, целей, чтобы все близкие и родные были здоровы и счастливы. Всех с наступающим 26-м годом. Яңа ел кутлы булсын, дусларыбыз. Шулай. Сезнең дә ничек хыялларыгыз? Әйдәгез тагын бер кат. Олег, с наступающим! Яңа елгыз кутлы булсын, дуслар. Шушы белән тамамдыр инде. Амин. Рахмет. А вот нам птички нашептали, что, во-первых, сіз в розыске, во-вторых, вы играли Деда Мороза на детских праздниках. Балалар бакчасында кыш бабайны уйнагансың. Шундый менә сүзләр бар йөри. Штаб урыны уртасында. Булган. Еще я в розыске, да. Тәрҗемә итәм. Мин синең сорауларын тәрҗемә итәм, әйдә. Вот, все, у нас тандем. Я сегодня представляю русских.
Вот товарищ представляет интервьюируемых. Пожалуйста, переводите. А вот у нас можно попроще предложение, пожалуйста. Типа, мещей ищем, типа, я чай пью, все. Пожалуйста, это Динар. Вот Корак Залимана. Это Динар. Динар очень любит чай и желает всем в новом году пить много вкусного татарского чая с медом, с молоком, с травами. А еще Динар желает всем вот такие вот белые футболки в новом году, чтобы было написано «татарская эстетика». А еще Динар сейчас сам пожелает лично от себя, говорит, все, хватит, сколько можно говорить. Я хочу сказать. Я хочу, наверное, сходить и еще раз налить чай. И чтобы у всех был всегда полный стакан чая. В этом прекрасном 26-м году. Келесі яңа елда шейләрегез тулы булсын, кайнар булсын. Все так. Хош ибәрегез мир. Бәхет, саулык, Шундай сүзләр, бәхеткә, ой, шатлыкта, исәнлектә, ятакастан. саулыкта, үтсен гомер, Юлларыгыз, тазалыкта. лакта, байлыкта. Все, рахмәт. Хөрмәтле дуслар, иптәшләр, мин сезне котлыйм. Киләчәк 2026 ел белән һәм килегез безнең штабка, эчегез безнең тәмле чәйләребезне, баллап, сөтләп, ашагыз безнең бик тәмле ашамлыкларны. Һәм бәхетле булыгыз, саулык, исәнлек булсын, һәм зур мәхәббәт булсын сезнең гомерегездә. Амин. Подписывайтесь, конечно же, на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Ждем вас. Ура! Кыш бабай, килин да тизрәк.